Теләче халык театрының тарихы 1092 елга барып тоташа. Якташыбыз Роберт Батулла җитәкчелегендә Сердәш дип исемләнгән театр коллективы оеша. Бер елдан коллектив Роберт Батулланың Теләчедә таң ата дип исемләнгән пьесасын сәхнәләштерә. Озак та үтми, Мәдәният министрлыгы приказы белән коллективка халык театры дигән исем бирелә. Алар куйган спектакльләрне халык яратып кабул итә. Үз эшчәннәребез тамашачыларны елата да, көлдерә дә. Үйе қойдамыз еді. Тоқтәлі! Сен Халиліміз турында бір нәрсе ашықлай алдың ма? Шекір! Шығарға оңымын. Тоқтәлі нәрсе деп сен не біле бұлай тақыртапыр тілешесің сұлхаман. Халиліміз исәнме түгілме? Сен неға доктор ұшынсыз, құршаңғы әт! Театрда уйнарга теләсәң, халык күңеленә үтеп керлек итеп рольне башкару сорала. Сөйлисе сүзеңне хәтердә калдыру кирәк. Мәктәптә укыганда ук хәтерем яхшы булганлыктан, сүзләрне ятлау миңа кыен түгел ди. Театр артисты Раул әфәнде дә. Бәләкәйдән мин шигырьләр укып, шигырьләр ятлау өйрәндем. Әти өйрәтте, шуңа күрә мин зрительный память көчле. Әзрәк укып чыгуга мин күз алдымда тора, сүзләрне ятта калайм, истә кала. Зал тулы тамашачы алдында чыгыш ясау зур нәрсә. Сәхнәгә чыккач, сүзләр дә онытылып китәргә мөмкин. Халык театры артистлары нинди генә очрак булмасын, аннан чыгу җаен таба. Онытылу дигән нәрсә була микән? Онытылса мин үз сүзләрем белән аны ялгап җибәрәм инде. Аны халык сизә торган итеп ялгамыйм. Үз сүзләрем белән ялгыйм. Быел үз эшчәннәребез Аяз Гыйлаҗевның Яра исемле спектаклен сәхнәләштерде. Төбәгебездә, күрше районнарда да әлеге спектакльне халык күз яшьләре аша карады. Артистлар үзләренә бирелгән рольләрне зур осталык белән башкаруга иреште. Babamız Şekil kaldım yukarıdı. Estağfirullah. Nerede silisin sen? Kaykını bozusun bu kancıman. Giden şıkıp git kendine. Bir ay o vakit üsteydi. 2 gün gelikine Kazan'a git geldi. Nik Kazan'da neredesin şu patmasın indi utağın. Hatırlısın mı? Tıkı vakitte bizge bayın kamattan bir kat yetişken idi. Onda sizden korkunuz. Sıkıştılarında bakırlarca sıkışıp habersiz yuvalını yazanlar idi. Nişi gitti. Benim kulum habersiz yuvalsın deyip bunlardan yülerek söz bulanı gelmesin eyhan. Теләче халык театры шушы көннәрдә 1 миллион сумлык сертификатка ия булды. Елда театрга гашыйклар Идел йорт дип исемләнгән төбәкара фестиваль конкурста катнаша. Әлеге мәртәбәле бүлеккә быел районыбызның Сердәш театр коллективы лаек дип табылды. Танылган артистлар да районыбыз үз эшчәннәренә югары бәя бирде. Спектакль дигән әйбер шундый әйбер инде ул. Һәр көнне яңача уйнала ул. Ләкин аның бөтен мәгънәсе кала. Ләкин уен алымнары шушы сәхнәгә буйсыну, шушы сәхнәдә уйнау алымы ул үзгәрә. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, менә Река академия театры инде бу. Шуның сәхнәсендә безнең бу Теләче театры, халык театры бик зур үзгәреш кичергән. Эше уенча. Уен алымын табылган шушы сәхнәгә яраклаштырып. Менә аның бөтен мәгънәсе шунда. Иң зур мәгънә һәм тамашачы өчен кадерле юрләрнең берсе һәрбер сәхнә өчен уен алымы табылырга тиеш. Авылда ул бәләкәй клубта бер алым. Зур сәхнәдә гомумән икенче алым. Шуңа күрә менә режиссерның аңлатуы бүгенге менә. Мин репетиция вакытында карап тордым, көндез килгәч 2дә. Шушы алымны куллану аркасында спектакль үзенең яңрашын таба. Артистларга инде бер тәргиш була. Минемчә, котлыйсым килә бер әйбер белән Теләчедә халык театрының тууы, күтәрелүе һәм чыннан да менә бөтен режиссерлар белән сөйләштек. Катнашкан кешеләр белән барса әйтәләр. Сез дөрес бәя биргәнсез. Чын спектакль алып килгәннәр дип. Бу минем өчен әлбәттә бик зур куаныч. Мин аларга уңышлар телим. Кәрим Тинчурин театры бинасында халык театрының Идел йорт фестиваленең йомгаклау тантанасында иң-иңнәр акчалата бүлеккә, дипломга ия булды. Үзешчән артистларны Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы вәкилләре тәбрик итте. Чарада катнашучыларга Теләче муниципаль район башлыгы урынбасары Айрат Фатхуллин да тәбрикләвен җиткерде.
Hayırlı kеш, hürmetli Güzel Azatовна, hürmetli muhterem jüri, hürmetli tamaşaçılar. Indi bir zor rahmet, şuşa aytırga kerak eng birinchi Respublikamız yetakchiligine, hükümetimizge, Madaniyat Ministerliğine bizning madaniyatimizni ko'tarib shunday festivaller o'tkazganlar uchun ham endi albatta bizning o'zimizning Tilashi munisipal rayoni xalq teatrina shunday zo'r baya berib jüri ishchilarına muhtaram va endi zo'r baya bergani uchun bek zo'r rahmat aytasiz keladi. İdil Yurt дип исемләнгән бәйге барышында театр сәнгатен яратучылар игътибарына Татарстан, Башкортстан һәм башка өлкәләрдән килгән театр коллективларының иҗаты тәкъдим ителде. Төрле төбәкләрдә яшәгән хәвәскәр артистлар берсеннән-берсе яхшы сәхнә әсәрләре күрсәтте. Аларга мәртәбәле жюри бәя бирде. Үзешчән коллективта менә бу әйберне алып, беренчедән Büyük Vatan Soğuşu teması hem elbette o күңелнең иң нечкә кылларына кагыла торган тема, hem анда яра, анда мәхәббәт, анда кеше үзенең йөзен югалта, үзенең сәламәтлеген югалта һәм мәхәббәтен югалта. Менә югалтулар, мәхәббәт, сугыш темасы ул инде күңелнең иң нечкә кылларына кагыла торган тема. Һәм шушы алынган теманы коллектив бүтән нечкәлекләренә кадәр җиренә җиткереп, урына Uyup başkardı şekillenmeye kalsa. Elbette kolektifler küp, elbette kolektiflerin spektakelleri yukarı derecede. Ama bizim bu yıl tema gümmanalığına 70 yıllığa, soğuşun 70 yıllığına, büyük şehrin 70 yıllığına bağışlanan idi bitinde. Şuna göre temaga doğru kele hem sanatça işleniş bunda elbette en birinci planda. Кәрим Төнчүрин исемендәге театр бинасы сәхнәсендә уйнаячаксыз дигән хәбәрне артистларыбыз сөенеп кабул итә. Җиңгәч дигәч инде Гран При бит инде зур приз, аның өчен сөенәсең инде бездән бигрәк режиссер Фирдәүс Мансуров шатланды инде уралар сикерде инде ул сүзне ишетү белән biz уларга нәрсәгә сикергән дә белмәдек аны. Язучылар кичәсе көне юл әллә мәйтәм Камил Саттаров үзе киләде микән дигән фикерләрдә туган иде шушы язучылар кичәсенә. Ахыры нисбәттә без аны исбатлап чыгардык. Без Гран Прига ия булганбыз икән. Әлбәттә шатланасың инде. Бу бит Теләшә тарихында, тариханың үз гомерендә бер тапкыр булырга мөмкин бу театр буенча дип әйтик инде. Безнең җырчылар арасында алучылар булды. Без бик шатландык. Үзешчәннәребез сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Берсе сүзләрен кабатлый, икенчесе чәч үрә. Сугыш кырында каты яраланган, тын юллары пешкән солдатны якыннары, әнисе дә танымый. Бар тырышлыгын куеп уйнаган Илсур Шайдуллин үзенең хисләре белән уртаклашты. Башта рольгә керү бик авыр булды, но сүзләрен ятлап бетергәч, уже ул геройның иштәлеген, тормышын, ичке эмоцияларын аңлап бетергәч, һәрбер чыгышымда уже уйлап бетерәм, ничек чыгыш, ничек ул кеше үзен күрсәтергә тиеш. Һәм шуңа күрә ул рольгә кергәч, үзенә үзе сизмим дә калам, күз яшьләре дә чыга башлый, кирәк чакта елмаеп та җибәрәм. Театр дигән серле дөньяга бер кирип киткәнсең икән, аннан аерылуы кыен. Тормыштагы бар борчу мәшәкатьләреңне читкә куеп, репетициягә киләсең. Миңа театрда уйнарга бик ошый, эш графигым бик җайлы, шунлыктан барсына да өлгерергә тырышам, гаиләдә дә, эштә дә, театрда да бик теләп йөрим, үз теләгем белән. Баш кала халкы артистларыбызның чыгышын көчле алкышларга күмде. Осталыклары хакында әйтер сүзләр юк диде алар. Теләшәне күргәч, минем йөрәгем сикерә башлый. Без җәйкен авылда торабыз, һәр вакыт дәшәгә концерт буламы, анда театр буламы, һәр вакыт анда барабыз. Карыйбыз, менә бу шушы төп рольне уйнаучы Филүзә дип уйлыйм мин аны. Менә ул Филүзә, ул бигрәк тәген аннан да шәп уйнаучы юктыр инде ул. Ул менә бу артистлар миңа даже менә шушы академия артистларынан да әйбәтрәк уйнайлардыр дип әйтә алам мин. Шул кадәр шандырып уйныйлар, ну бик авыр ни бу. Авыр пьеса, менә карау бик авыр, менә җылап утырам, йөрәк сикерә башлады инде, йөрәгемә ябышты, блай да йөрәгемә уртып тора. Ну һәр берсе чын артист кебек буларга
артист дәрәҗәсе биреп булмый микән соң? Булар артистлардан бер дә кимти. Шу хәтлек әйбәт уйнылар. Идел йорт дип исемләнгән 15-нче төбәк ара фестивальнең җиңүчеләре Теләче халык театры артистларының йөзендә елмаю иде. Куанычлы вакыйганы сүзләр белән генә аңлатып бетерә алмыйбыз диделәр алар бер тавыштан. Без инде Кәрим Тинчурин театрында менә беренче мәртәбә уйнадык. Бу безнең өчен чыннан да бик тә сөенечле көн, бәхетле көн дип саныйм моны. Иң беренче мин менә үзебезнең как раз мәдәни чара вакытында Камил Зиннатович шалтыратып әйтте. Фирдәвес котлыйм ди. Нәрсә белән дим? Тинчуринга киләсез уйнарга ди. Гран-при мәллә Камил абый дим. Әйе ди. Аннан соң инде үзегез күз алдына китерә торгансыздыр. Мин кычкырып җибәрдем, сикерә башладым. Булар инде барсы дагын аптырашта, нәрсә булды дип, гран-при әйтәм. Аннан соң, вдруг мин дөрес аңламаганмындыр, ялгыш ычкындырдым микән әллә дип тәген уйлап куйдым. Чынлап тагын инде гран-при. Мин инде безнең коллектив менә моңа лайык дип саныйм, чөнки чыннан дагы менә күп спектакльләр күрергә туры килде халык театрлары арасында. Барыбер тәген беренче мәхәббәтне куйган вакытта дагы шулай ук булды ул. Без үзебезнең коллектив куйган спектакльләрне, бәлки ул үземнекеләр булганга күрәдер, менә шулай якын, шундый матур, шундый дәрәҗәдә уйный торганнардыр дип уйлыйм инде. Раз безне жюри шул хәтлектәген зур бәяләгән икән, без әлбәттә моңа лайык икән. Менә мин шуны аңладым. Шунсын да әйтү кирәк. Сердәш халык театры коллективы киләсе елда кунак буларак халык театры коллективларының 16-нчы төбәк-ара фестивален ачып җибәрәчәк. Эльмира Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.